Кышны күпләр көтеп ала. Шанашу, шаңгыда йөрү мөмкинлеген бирә бит ул. Яңа ел шәһәрчегендә нәниләр тау шуып рәхәтләнде. Балалар бакчасына йөрүче сабыйлар да йөрде тауга. Сәламәттән дә сәламәт рух, сәламәттән дә сәламәт акыл. Һәрвакыт саф һава тәнгә дава дигән мәкалләр астында без эш йөртәбез. Чөнки күбрәк сәламәт булыр өчен саф һава кирәк. Менә без дә балалар белән гел елның кайсы вакытына карамастан инде без һәрвакыт урамга чыгабыз. В садике очень хорошо, вот мы на улицу вышли. Снежки лепить, снеговика, на бублике кататься. Сәламәттән дә сәламәт рух. Мәктәп укучылары физкультура дәресләрендә шаңгы шуарга чыга. Шаңгы юлы мәктәп территориясендә ясалган. Башлангыч сыйныфлар шаңгы шууны айруча ярата кебек. Мөслим лицейның укучылары һәрвакыттагыча сәламәт яшәү рәвешен алып баралар. Менә хәзер физик тәрбия дәресендә бүгенге көндә 3нче класс укучылары шаңгыда шуалар. Үзләренең сәламәтлекләрен арттыралар. Шаңгыда шуу күнегүләр эшләр һәм мастерстволарын камилләштерәләр. Без урок физкультурында лыжыда йөрибез. Безгә бик рәхәт. Көн бик җылы рәхәт. Без шаңгыда шуарга яратабыз. Без кайбер дәресләрдә конькига да чыгабыз. Габдулла Тукай исемендәге мәктәп территориясендә шугалак эшли. Биредә тимер аякларны прокатка да алырга мөмкин. Шугалакны укучылар үзләре үк кардан чистарта. Шугалакта яшьләр дә, өлкәннәр дә еш кунак. Карьер тауына шанашуарга йөрүчеләр дә бар. Тик әлеге тау иминлек таләпләренә туры килми. Шаңгыларны үз итүчеләр кояшлы ыкка барала. Анда шаңгы базасы да эшли. Сәламәттән дә сәламәт акыл диләр. Телевизор, компьютер каршында утырганчы саф һавада спорт белән шөгыльләнү отышлырак кебек. Кыш тудырган мөмкинлекләрдән файдаланып калыгыз. Нурия Низамова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.